Дәүләт архивы яңа бинага гына күчеп калмаган, яңа хезмәткәрләр дә туплап өлгергән. Биредә эшләүчеләрнең 30% яшьләр. Бина хәзер 23 000 квадрат метр мәйданны били. Бу элек булган 4 бина мәйданыннан 7 000 квадрат метрга күбрәк. Биредә документларны кабул итү һәм эшкәртү, цифрлаштыру үзәкләре, конференцияләр, күргәзмәләр өчен заллар бар. Безнең монда бүген көндә эшлиләр бик яшь специалистлар, алар бик күркәм, бик булдыклы. Һәм инде алар монда бөтен архивны цифрлаштырырлардыр дип уйлыйбыз. Отсюда заезжает машина, выгружаются документы. Барлык документлар беренче чиратта шушында китерелә. Монда аларга экспертиза ясала. Бу кабул итү бүлегендә 10 кеше хезмәт куя. Подшиваем. Біз документларны кабул итеп алганнан соң аларга махсус номерлар сугабыз, эшкәртәбез. Атнасына 2-3 машина документ китерергә мөмкиннәр. Төрле документлар килә, аларның йыртылганда була. Монда исә искергән яки таушалган кәгазьләрне торгызалар. Көннә шулай йыртылган яки башка хилафлыклары булган 60 битне яңартабыз диләр. Камилә Әхмәтгалиева монда 3 ел элек Мәдәният университетын тәмамлаганнан соң килгән. Борынгы китапларны, документларны, гәзитләрне без реставрировать итәбез. Төрле материаллар кулланып, төрле оборудованиелар, инструментлар һәрберсенә. Нажимаю просто на кнопочку, происходит сканирование. Бу бүлмәдә замана өчен иң мөһим таләпләрнең берсе үтәлә. Документларны цифрлаштыралар. Дәүләт архивындагы 20ләп сканер аша атнасына 5-6 мең бит документ уза. Бу үз чиратында архивка мөрәҗәгать итүчеләр өчен уңайлы диләр. Чтобы была возможность кешеләргә архив мәгълүматы кирәк була икән, аларга бирегә килеп йөрмәсәләр дә була. Күп кенә документлар инде электрон рәвештә сакланалар. Шуңа күрә аларны эзләп табу күпкә җиңеләя. Биредә архивның 6 миллион документы саклана. Дымлылык 70%-тан артмаска, температура 20 градус булырга тиеш. Менә якында гына Татарстандагы иң уникаль экспонатлар саклана. Мәсәлән, биредә Явыз Иванның карары, менә якында гына Муса Җәлилнең дустына язган хаты да бар. Эшле алдык бөтен шәҗәрәне, архивның документларыннан йөзләнеп. Биредә Ядкәр проектын тормышка ашыралар. Белгечләр авылларга йөреп, халыктан алган мәгълүматлар һәм архив белешмәләренә таянып, шәҗәрәләр төзи. Бу эштә Төркия, Якутия, Казакстан белән хезмәттәшлек итәләр. Бөекбритания, Иран һәм Гарәп әмирлекләре тәҗрибәсенә дә таяналар. Җиде бабай бу белене ул безнең татарларның гырыф-гадәте. Хәзерге кеше күбесе аны белми. Һәм безгә татар телене кайтарыр өчен, безнең татарлыкны сакланыр өчен, безгә гырыф-гадәтләрне кайтарырга кирәк. Биредә эшләүче 150 хезмәткәрне әлегә 2 автобус йөртә. Архивта мәгълүмат кирәк булган кешеләргә монда килеп йөрү мәҗбүри түгел. Аны бердәм архив мәгълүмат системасыннан табарга була. Тиздән архивка электричкада бару да мөмкин булачак. Бу җирлектә тимер юл тукталышы турында сүз алып барылды. Планнар буенча ул тукталыш безнең көз көне булырга мөмкин. Киләчәктә автобус тукталышы да булыр дип өметләнәбез. Яңа бина заманча таләпләргә туры китереп салынган. Биредә янгын чыккан очракта аны сусыз гына газ белән сүндерү җайланмалары, шулай ук кыйммәтле кәгазьләр сакланучы бүлмәләрдә дымлылык һәм температураны автомат рәвештә көйләп торучы җиһазлар да бар. Интилях Саинова, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы.